Беләсез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта атна дәвамында татар дөньясында барган кайбер вакыйгаларны күрсәтербез. Мин Эльвира Хөснетдинова, сезне сәламләргә бик шатмын. Удмуртиядә Бөтен Россия татар журналистлары форумы узды. Ижауга Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан шәһәрләрендә, Әстерхан, Самара, Оренбург, Ульяновск, Чиләбе, Омск, Түбән Новгород, Киров өлкәләрендә, Марий Эл Республикасында татар телендә нәшер ителүче матбугат чаралары журналистлары, Бөтендөнья татар конгрессы, Татмедиа агентлыгы вәкилләре җыелды. Форум Удмуртиядә нәшер ителүче Яңарыш газетасының 30 еллыгы уңаеннан оештырылган иде. Чарада катнашучылар милли басма газеталарның, телерадио тапшыруларының бүгенгесе һәм киләчәге турында фикер алышты. Тәҗрибә уртаклашты. Тулырак киләсе сюжетта. Форум кунакларны Ижаудагы 107-нче балалар бакчасы, Җәмигъ мәчете, 97-нче Хөсәен Фәйзхан исемендәге мәктәп белән таныштырудан башланды. Бүтән балалар да безнең татар телен өйрәнәләр. Чарада катнашучылар Удмуртиядәге милли мәгариф, дин өлкәсендә барган эшчәнлекне югары бәяләделәр. Күпләр өчен бу тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгы да иде. Садикларны күргәч инде балалар бакчасын, мәктәп, менә мәктәпне, мәчетне, монда гөрләп тора икән бөтен нәрсә. Бик күп тәҗрибә булды буңа. Киләчәк көннәрдә, айларда, елларда дигән шикелле үзебездә дә шундый нәрсәне башкарабыз дип уйлыйбыз инде. Форум Ижауның халыклар дуслыгы йортында дәвам итте. Биредә республика җитәкчелеге, мәгариф өлкәсендә эшләүчеләр, милли активистлар катнашында түгәрәк өстәл оештырылган иде. Татар телендә нәшер ителүче газеталарның тиражын саклау, яшьләрне җәлеп итү, сүз әнә шул турыда барды. Бүгенге көндә мин хәтта уйлап йөрим, бәлкем безгә татар телендә газетларны яшьләрне күбрәк тартыр өчен яшьләр турында язарга һәм икенчедән рус телендәге кушымта куяргадыр дип уйлыйм мин. Тәрҗемә итеп дубляж формасында бәлкем аны эшләргәдер, яшьләр укысын өчен, башка кешеләр укыр өчен. Регионнарда эшләүче журналистларны борчыган тагын бер мәсьәлә газетаны тарату. Мәсәлән, авылларда почта бүлекләренең ябылуы милли басмаларның тиражы кимүенә китерә. Яңарышта моңа үзенә күрә бер үзенчәлекле шишелеш тапканнар. Алар үзләренең газета тарату нукталары бар. Мәсәлән, бу 60 нукта бар дип әйттеләр. Безнең дә андый нукталар бар, но ул нукталар безнең нукта дигәнебез ул авылдагы кибет. Газетаны кибеткә китереп җиткәргә кирәк. Аның өчен аерым транспорт чыгымнары кирәк. Ягъни бу ничек дип әйтим, безнең өчен генә түгел, башкалар өчен дә шактый четирек нәрсә булып чыкты. Газетаны бастыру, яздыртып алдыру гына түгел, таратуда һәм безнең алга инде аерым бер киеренкелек тудыра. Менә монда шуның нинди булса түгел, шактый уңайлы шишелешен күрдем. Моны өйрәнергә кирәк. Безгә генә түгел, башкаларга да. Яңарыш газетасының укучылары белән эшләүе, 30 ел дәвамында югары тираж тотуы, башка регионнар өчен үрнәк диделәр форумда катнашучылар. Юкка гына республика Татарстанда узган чараларда ул катнашып җиңү яулаган газета түгел. Ул чын мәгънәсендә менә үз аслын саклап, 30 ел ул нәрсәне күз алдында тотып уйышкан. Тагын башка регионнарда газетлардан аермалы буларак Яңарышның тагын бер үзенчәлеге бар. Ул Удмуртия татарлары өчен генә түгел, Татарстан татарлары өчен дә нәшер ителә. Чөнки бу газетаны Әгерҗе районы халкы да, татарлары да яратып укый. Форумның тантаналы өлеше опера һәм балет театрында узды. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан җибәрелгән Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле концерты. Чарада катнашучылар һәм Удмуртия татарлары өчен чиксез зур бүләк булды. Ижаудан Нәзир Нығманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Татар теленнән видеокурслар һәм электрон дәреслекләр эшли башлаганнар. Әлеге проект белән Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты шөгыльләнә. Мәктәпләр читтән торып укуга күчкән чакта да шул дәреслекләр белән укытырга мөмкин булачак. Бу хакта Татарстан Фәннәр академиясенең 30 еллыгына багышланган түгәрәк өстәлдә сөйләштеләр. Татар теленнән тагын нинди заманча проектлар эшләнә? Айзат Шаймарданов язмасында. Анимацион роликлардан торган дәреслекләр әле беренче тапкыр эшләнә. Тел, әдәбият институты әлеге проект белән мәшгуль. Беренче сыйныфлар өчен туган тел татар теле һәм туган телдә әдәби уку предметлары буенча видео дәресләр инде эшләнеп тапшырылды.
Барлығы татар тілі бойынша 24 дәріс, әдеби оқудан 10 видео дәріс эшләнде. Һәм аларны укытучылар мәдрәсәләрдә инде куллана алалар. Быел 2-4 сыйныфлар өчен видео дәресләрен төзү эше төгәлләнеп килә. Киләчәктә урта һәм югары звено өчен дә менә шундый видео материаллар булыр дип ышанып калабыз. Интерактив дәреслек ул электрон дәреслек дип инде без аны ул шушы кәгазь дәреслекнең аналогы. Ләкин анда өстәмә рәвештә тагын рәсемнәр, видеолар, укытучыга тагын балалар белән эшләр өчен өстәмә материаллар кертелә. Тестлар, интерактив форматтагы уеннар. Һәм шулай безнең башлангычлар өчен 1-4-кә кадәр электрон дәреслекләр барысы да әзер. Һәм укытучылар без инде без аларга сылтамаларын бирдек, алар аны белән эшлиләр. Моннан тыш, Татарстанда өр-яңа проект Сберкласс платформасы нигезендә татар теле дәресләре эшләнә. Мәскәүләр белән эшләгәч инде яңарак табылыр дип уйлыйбыз. Бүгенге көн таләпләренә җавап бирерлек дәрәҗәдә булыр дип уйлыйбыз. Анда инде үз кыенлыклары бар, чөнки мондагы материалның эштәлеге, андагы дөньяга караш, андагы татар менталитетының бөтен килеш салынып бетәме? Мәскәүләр белән эшләгән вакытта андагы рәсемнәр, андагы мәсьәләгә якын килү һәм башка һәм бар. Менә бу әйберләрдә без белгечләр өчен аерым мәсьәләләрдә күренеп тора. Сберкласс платформасында быел Татарстанның 900 мәктәбе кушыла. Бу дәреслекләрнең әһәмияте шунда, әгәр дә мәктәпләр читтән торып укуга күчерелсә, тулысынча шуның белән укытырга мөмкин булачак. Эш шунда пандемия вакытында мәктәпләр дистантка күчкәч, татар телен өйрәтер өчен электрон дәреслекләр булмаган. Хәзер заманча эшләнгән әлеге дәреслекләрне федераль исемлеккә кертү белән мәшгульләр. Менә бүгенге көндә безнең 89 дәреслек бу инде федераль исемлектә, алар гамәлдә, алар белән безнең Татарстан гына түгел, бөтен Россия регионнары эшли, әмма дә ләкин заман үзгәрә, таләпләр үзгәрә, һәм инде менә шуларны исәптә тотып, күздә тотып, укытучыларның фикерләрен күздә тотып яңа буын дәреслекләр эшләнә, әмма дә ләкин яңа буын дәреслекне эшләү белән генә түгел, ул инде тулы канлы дәреслек булырга тиеш. Шушы көннәрдә менә бу атнада безнең Алла теләсә федераль укыту методик оешма утырышы һәм инде без бүген экраннарда күрелгән татар теле һәм әдәбияты дәреслек, татар теленең 1-4 сыйныф дәреслекләре федераль исемлектә якын арада үз урыннарын алыр һәм тулы канлы дәреслек булыр дигән шаныш белән менә көтәбез бу хәбәрне. Ибраһимов институты хәзер татар теленнән төрле заманча проектлар эшли. Бу онлайн сүзлекләр, татар сөйләшенең электрон картасы, гарәп язуы белән язылган татар текстын кирилл хәрефләренә күчерү. Тел белгечләре телефон гаджетларда тавышны текстка күчерү программасын ясау белән мәшгуль. Моның өчен Telegram-каналда татарча тавыш дип аталган төркем барлыкка килгән. Анда кирүчеләр бот тәкъдим иткән җөмләләрне укырга тиеш. Бу программ төрле тавышны таныр өчен эшләнә. Төрле текстларны, төрле сүзләрне, төрле сүзләрдәге җөмләләрне, төрле тавышлар белән яңгырап тавышландыру. Система шуңа карап йөрәнә һәм bunday o'rta universal modelni tuzib kerak. Татар теле бит традицион рәвештә китапта гына яшәргә тиеш түгел. Бүгенге көндә телләрнең яшәешенең ничек дип әйтим, төп шартларының берсе аның интернет челтәрендә булуы. Әгәр дә безнең телебез интернет челтәрендә булмаса, файдаланылмаса, ул шулай ук яңадан үсешкә керә алмый, яшьләрнең телендә саклана алмый. Шуңа күрә бу безнең проектларыбыз иң беренче татар телен үстерүнең яңа алымнарын куллану, үстерү һәм тарату өчен эшләнә торган алымнар дип әйтелә. Киләсе елда Россиядә белем бирү буенча яңа федераль стандартлар кабул ителергә тиеш. Анда татар теле туган тел буларак кына түгел, дәүләт теле итеп укытылачак. Бу уку елында Казандагы Адымнар күп телле мәктәбендә татар теле дәүләт теле итеп өйрәтелә башлаган. Дөрес, моның өчен сынау кирәкми дә. Татарстанда бит татар теле 27 ел дәвамында, ягъни 2017 елга кадәр татар телен ихтыярыга калдырганчы дәүләт теле буларак укытылган иде. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Ул бөтен татар театры дөньясын дер селкеткән актриса иде. Соңрак алыштыргысыз сәхнә теле укытучысы булды. Һәм бу эштә дә аңа тиңнәр юк иде. Сүзебез Асия Хәйруллина турында. Ул төзегән дәреслекләрне уку йортларында әлегә кадәр файдаланалар. Ул телебезнең матурлыгын, тәмен белгән. Бу ел татар җәмәгатьчелеге танылган артист, хөрмәтле мөгаллимнең 100 еллыгын билгеләп үтә. Шул уңайдан ул узак еллар эшләгән Камал театры артистлары, укучылары һәм туганнары Асия Хәйруллинаның туган авылына җыелды.
Бу көнне Апас районы Түбән Барыш авылында аның музейы да ачылды. Шәхесләр сәхифәсендә атаклы татар артисты, профессор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе Асия Хәйруллина. Кыйммәткә төште. Уйнаганда ут чәчә торган артистка була ул. Никадәр көч, темперамент аның образларында. Бетерчек кебек кенә Асия Хәйруллина бөтен татар тамашачысын үзенә карата. Туганда ул кичкенә булып туган. Әнисе аңарга әйткән инде, мин алабута ырлыгын тиеп, ын ясап, шулай итеп мин сине ачлыктан саклап калдым. Ул вакытта туган 21нче елда туган балалардан, кызлардан син һәм Шәйхулла исемле бер ир бала исән калды дип. Ничек тиз узасың син гомер дигән китабында Асия Хәйруллина гомер буе авылны сагынып яшәдем дип яза. Ул Апас районы Түбән Барыш авылында дөньяга килә. 7 балалы бүрекче Хәйрулла гаиләсендә 5нче булып туган. Нәкъ менә шушы без басып торган урында бүрекче Хәйрулланың йорты була. И артында күл, аның артында аларның ындырлары булган. Хәлле гаилә була. Алар бүрек теккәннәр һәм моннан ерак түгел урнашкан Шунгаты базарында сату иткәннәр. Аларның даннары тирә-якларга таралган була. Үй кырыенда үзләренең кибетләрендә ачып җибәрәләр һәм әлеге вакытта ул кибет урынында кызыл кирпечтән төзелгән бина тора. Гаилә күбәйтеп кышкырт тоткан, терлек асраган, аларның су тегермәннәре булган. Әтисе кулакларга каршы сәясәт башланганын, вакыйгалар алмашынуын алдан белеп ала. Бар булган мал-мөлкәтен авыл советына калдырып, ат арбасына 7 баласын утыртып, бер белмәгән башка авылга, Кызыл байракка юл тоталар. Анда землянка, бер ел землянкада торып, аннары соң йорт төзеп, инде алар Кызыл байракта тора башладылар. Әни гел Силидрия, минем авылым Барыш, иң матур авыл. Аның шишмәләре тау башындан чыгып, шуннан гына агып төшәләр дип, шуны сөйләгән ие. Асия Хәйруллина Спас педагогия училищесында укый. Фортепиано, мандолина, скрипкада уйный, музыкант булырга теләгән ул. Тик сугыш башлангач Югарыслан районының Нариман мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укытучысы булып эшләргә туры килә. Ул вакытта ул директор, укытучы, җыештыручы, бөтен хезмәтне бер үзе башкарган. Балаларны ул бик нык ярата. Ул әле бик кызык, троллейбуста барганда берәр бала утырып торса, ул аның белән сөйләшәдер. Әйтәдер, син беләсеңме, мин бит синең бабушкаң. Урыс баласы булса. Мин бит синең бабушка. И шул кадәрле искренне сөйләшәдер, что теге бала ул полностью шунарга ышанып, аны яратып, кочаклап уже шулай җибәрәдер. Асия Хәйруллинаның ире Халид Кумысников та билгеле шәхес, артист, режиссер, мөгаллим, Мәскәүдә ГИТИСның татар студиясына кергәндә танышалар. Әни аны татарча сөйләшергә өйрәтте, ул әнигә булышты урыс тел белән. Әни бик энергичный иде. Әти акыртыңна шундый җайлап кына шитрегән кеше. Бер кайчанда бер нинди дә скандал төсле кычкырышу юк иде безнең өйдә. Ике кызының бөтен яшьлеге театрда сәхнә артында узган. Артист һөнәрен сайламасалар да, татар дөньясына хезмәт итәләр. Наиля Кумысникова танылган рәссам, каюлы күн сәнгате остасы. Апасы Җәмилә театр белгече булган. Тик 28 яшендә вафат була. Шул көннән һәр вакыт үз алдына көйләп йөрергә яраткан Асия Хәйруллина бөтенләй җырламый башлый. Авыр кайгыны күтәрергә гаиләсе ярдәм итә. Ашык йөзле иде минем әнием. Ул бер кайчан да җыламады. Ул бер кайчан да начар сүзләр дә әйтмәде. Ул бер кайчан да ачуланмады мине. Бер кайчан да. Яратмаса карап кына җибәрәдер и все. Но аның күзе шул кадәрле күп сөйлидер безгә. Аның күз карашы булган инде шундый. Минем менә артистка булып китүемдә аның йыгынтысы бик зур. Ник дисәң, Асия апа элек авылга кайта иде дә, бөтен авыл шау-гөр киләдер инде. Асия кайткан, артистка кайткан дип. Асия апаның һич игә кайтып җитүе көтеп торып булмыйдыр. Ник дисәң, ул һәрбер капка төбендә туктап, сөйләшеп, аралашып, менә шуны авыл шуңгаты ярата иде. Достым, бәгырем дигән. Достым, бәгырем. Синнән дә якын достым, ахиратым юк дигән.
Жилкәнсезләр спектаклендәге Рөкыя татар театр сәнгатендә классик образлар рәтендә. Бу роле өчен Асия Хайруллина 1958 елда иң беренчеләрдән булып Габдулла Тукай исемендәге премияны ала. Ул киң диапазонлы актриса, теләсә кайсы рольне җиренә җиткереп башкара. Әйтик, Мостай Кәримнең Кыз урлау спектаклендә 3 төрле характер тудырган. Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәлендә дә ишан хатыны, кыз һәм малай рольләрен бер юлы башкарып, барысында таң калдыра. Татар дәүләт академия театрында 22 ел хезмәт иткән. Үзенә күрә бер амплуасы, шундый сүз бар, ул малайларны, аның бер дистәләгән малайы бар спектакльләрдә, 60лап роль уйнаган ул. Шул малайлар, алар бер-берсенә ошамаган искиткеч осталар. Аннан соң аның кызлары, яшь кыз балаларны да уйнады. Аннан инде ул әбиләрне гаҗәеп кызык, минем күз алдымда бик күп кенә спектакльләрендә күреп калдым. Миркәй белән Айсылуда ул явыз карчыкны уйнады. Менә нинди образ, нинди персонажны бирерсә, шуңа ышандыра алайды. Аның бөтен күзәнәге шушы образда иде. Андагы тавыш, андагы дикция, андагы балкып янып торган күзләр, ул сәхнәдән китеп әлбәттә театр зур талантны югалтты. Асия Хайруллина иң кызып уйнаган чорында Академия театрынан тагын да игелекле эшкә китә. Театр училищесында укучыларга сөйләм теле өйрәтә башлый. Анда ул 75 яшенә кадәр эшли. Бөтен җанын биреп хезмәт куя һәм башкалардан да шуны таләп итә. Асия апа безнең бик кырыс кеше иде. Без аңардан бик курка идек. Аның теле бик мотор, бик әче иде. Ул бөтен сүзне дөрес әйтә сиңа, артыңа сөйләп йөрми ул. Менә шундый туры кеше, кырыс кеше иде ул. Әмма ләкин без аңардан курыксак та, без аны бик ярата идек. Менә шул безнең өчен тырышканы өчен ярата идек без аны. Профессионал булган өчен ярата идек. Менә мәсәлән, мин рус мәктәбен тәмамлагач, мин телне шулкадәр начар белдем. Минем теләгем бик каты иде, училищеда укырга минем теләгем бик зур иде. Һәм дә училищены минем укып бетерүемнең менә шул ярдәмчесе, зур ярдәмчесе дип әйтәм мин, Асия апа булды. Ул безнең менә телгә шул кадәр күп, телне өйрәнүгә шул кадәр күп көч куйды. Үз көчен жәлләмәде бер кайчанда. Аерым калып, безнең менә индивидуаль дәресләрбез, мәсәлән, анда яртышар сәгать кенә индивидуаль дәрескә бирелсә, безнең белән 2 сәгать тора иде. Менә мин 2нче курска килдем. Марсель мине колымнан тотып Асия апа каршына китерде. Асия ханым, менә бу җегетнең телендә мишәрлек бар, моны бетерергә кирәк ди. Мин Асия апага шул кадәр рәхмәтле, тырышып эшләде, ярдәм итте. Ул теге була бит кешеләр, менә мин үзем әзрәк ни булса ачуланырга тотына. Асия апа ул ничектер менә таләп итә сине. Менә булайрак ди, шундый ярдәмчел кеше. Бер яктан гап-гади. Аны әниең кебек күрәсең. Икенче яктан шуның хәтле укымышлы, шуның хәтле ул бөтен нәрсә белемле. Асия апа бик шәтертән әйткән сүзен җиренә җиткерә торган һәм укучыларын да шул ук дәрәҗәгә җиткереп әзерли белгән укытучы ул безнең остазыбыз. 2 буын сәхнә теле укытучылар әзерләп калдырды үзеннән соң. Меңәрләгән сәнгатькәр әзерләп калдырды. Асия Хайруллинаның тел күрке сүз, дөрес сөйләргә өйрәнегез дигән дәреслекләрен уку йортларында әле дә кулланалар. Апас районы Түбән Барыш мәдәният йортына аның исемен биргәннәр. Шунда ук музейын да ачтылар. Бирде аның киеп уйнаган киемнәре, фотосурәтләре, китаплары. Ул әле тагын да тулыландырылачак. Үзеннән соң зур мирас калдырган мөгаллим онытылырга тиеш түгел. Ильюра Хөснетдинова, татарлар, Түбән Барыш авылы, Апас районы. Инде тарихи кадр сәхифәсенең вакыты җитте. Бүген хезмәттәшебез Рөстәм Набиуллин ТССРның халык шагыйре, РСФСРның Максим Горький исемендәге, ТССРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Сибгат Хәким турында истәлекләрен җиткерүне дәвам итәр. Моңарчы киң җәмәгатьчелеккә чыкмаган фотоларны күрү сезгә дә кызыклы булыр, хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстанның халык шагыйре Сибгат Хәким турында сүземне дәвам иттерәм. Телевидениедә, радиода чыгышларында ул халкыбызның язмышы турында борчылып, туган телебезне, әдәбиятны кайгыртып яшәүче, киң күңеллелеге белән
булганны күрә белгән, үзенең җылы сүзен әйтергә тарсымый торган шагыйрь буларак хәтердә калды. Җитди мәсьәләләрне күтәреп чыга, укучыларны да, каләмдәшләрен дә уйланырга мәҗбүр итә торган фикерләрне үтемле итеп әйтә иде. Гадәттә Сибгат абыйның карашы җитди, уйчан, моңсу. Әкрен генә, һәр сүзен уйлап, салмак кына сөйләшә. Тыныч кына утырганда кинәт тәм табып көлә башлады. Нидән икән дип уйлап өлгерә алмадым. Икенче өстәл янында Равил Шәрәфиев үзенең хикмәт кәмитләр турында сөйли. Шуны таңлый икән. Тиз генә фотога төшерим дип төшереп алдым. Шуңа күрә фокусны да юньләп кили алмадым. Ләкин истәлек өчен карарга була. Элекеге Камал театры бинасында Сибгат абыйның 70 еллык юбилее. Күңелле мизгелләр. Башкортстаннан дусты Нажар Нәҗминең җылы кулыннан бүләк кабул итүе. Аның халкыбыз күңеленә күчкән җырлары, татар халык көйләре турында ихластан әйткән фикерләре үзе бер дәрес. Татар халкының бөтен әйтергә теләгән сүзе аның җырларында. Җырларының да юл араларында яшеренеп ята шикелле. Тамырлары әллә кайда ерак-еракта, сузынкы, басынкы, сагышлы. Минем өчен иң бәхетле җыр шагыйрьдән халык арасына күчкән җыр дип яза Сибгат абый. Әйдәгез, аның язмаларына тагын мөрәҗәгать итик. 1947 ел инде мине җырга ныграк алып керде. Юксынудан соң Фазыл чишмәсе, таң атканда. Булар инде халыкның үз көйләре. Бу көйләрне авылларда йөргәндә атаклы гармунчы Рукия Ибраһимова отып алган. Мин бу ике көйгә сүзләрне озак эзләдем. Әйдәгез, хәзер таң атканда җырым бераз тыңлыйк әле. Сибгат абый менә шундый чәчәкләр белән, ягымлы, елмайлы карашы белән минем хәтердә саклана. Бу атнага сезгә тәкъдим итәсе сюжетларыбыз шулар иде. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.